Көннең һәм кичләрнең хәерле сәгатьләре, хөрмәтле тыңлаучылар, Азатлыкта яна сөйләшүгә чакырабыз. Бүген безнең кунагыбыз Казаннан Нияз Иглам. Нияз Камал театрының әдәби бүлек башлыгы, әдәби тәнкыйтьче, театр тәнкыйтьчесе һәм Камал театры яңалыклары турында сөйләшәбез. Нияз, хуш килдең Азатлыкка. Бик зур рәхмәт. Вакытың тыгыз булганда да безнең өчен вакыт тапкан өчен. Соңгы яңалыклар. Шекспирны куйдыгыз. Орхан Памукка әзерләнәсез. Театр, Камал театры яңадан яктылык, яңалык алып килә безгә. Ничек бара әзерлек Орхан Памукның "Минем исемем Кызыл" әсәрен сәхнәләштерүгә? Хәерле көн, исәмсез, чакырганыгыз өчен рәхмәт. Ничек бара дип, зур авырлыклар белән бара. Ләкин әзер булырга тиеш премьера көненә. Ни өчен авырлыклар? Чөнки беренче тапкыр шундый зур күләмле проза әсәрен без сәхнә теленә тәрҗемә иттек. Татар теленә генә түгел, менә сәхнә теленә. Проза әсәрен гомумән бик авыр тәрҗемә ителә, ул бездә генә түгел, театр дөньясында. Һәм безнең өчен ул бик зур беренче тәҗрибә. Без куя торган инсценировканың авторы Ярослава Пулинович, ул бик танылган, аның бөтен Европада әсәрләр бара. Һәм ул инде бик тегәл, бик авторның эчке дөньясына бик якын инсценировканы язып куйды. Анда бик күп персонажлар, анда ул гомумән постмодернистик эстетикада язылган әсәр. Шуңа күрә авырлыклар. Аның әйтәмиш менә роман Чәчмә әсәрен теленнән сәхнә теленә тәрҗемә итү иң зур авырлык. Ләкин уйлавымча без аны башкарып чыгасыз. Башкарып чыгабыз һәм зур уңыш белән барачак дип уйлыйм ул әсәр. Алла бирсә, иншалла. Алла бирсә. Нияз кемнәр тәрҗемә итте һәм анда күбрәк сүз булачакмы, күбрәк бию булачакмы, хәрәкәтме, ничегрәк күз алдына китерегез? Анда хәрәкәт тә, биюләр дә, чөнки без махсус Санкт-Петербургтан Мария Большакова дигән бик танылган хореографны чакырдык. Менә шушы куелышка режиссер Максим Кальцин ярдәменә. Анда сүзләр дә булачак әлбәттә. Татар теленә аны Эльвира Хадиева дигән яшь шагыйрә тәрҗемә итте. Анда, конечно, бик кимчелекләр дә бар тәрҗемәдә. Аны безнең артистларыбыз режиссер белән бергә төзәтәләр кайбер җитешсез урыннарны. Ләкин ул табигый хәл, чөнки әле безнең әйтик бар менә әйтәләр, урыс тәрҗемә мәктәбе инде. Урыс теленә тәрҗемә мәктәбе, школасы инде бар. Бездә әлегә андый школа формалаштырып бетмәгән. Без бик сирәк рус һәм чит ил телләрдән татар теленә тәрҗемә итәбез әсәрләрне. Күбрәк татар укучы, мәсәлән, чит ил драматургия белән, чит ил проза белән урыс телендә танышырга тиеш. Минемчә, ул дөрес түгел, ләкин мин әлегә бер япа-ялгызым, минем фикердәшләр бик аз. Чөнки әйтәләр, менә татар инде ул ике телле кеше буларак, халык буларак, аңа кирәк булган чакта ул Орхан Памукны урыс телендә дә укый ала. Минемчә, ул дөрес түгел, ул бик күп киләчәктә ул бик зур зыян китерергә мөмкин андый позиция, ләкин нишлисең? Орхан Памукка әле кире кайтырбыз. Ричард 3-нче турында сөйләшә. Менә тәрҗемә турында сөйли башлагач. Монда бит сәхнә теле белән язылган әсәр. Монда андый авырлыклар юк иде сыман. Аны Резда Габаева тәрҗемә итте, ул безнең белән күптән инде. Илгиз Зәйниевның, режиссерның хатыны, ул шагыйрә һәм ул безнең белән бердәмлектә уже икенче сәхнә әсәрен тәрҗемә итә. Шуңа күрә аның тәҗрибә зур һәм монда бернинди проблемалар тел ягыннан юк. Ничек булып чыкты, мин мактап торырмын үзе безнең спектакльне. Килегез, карагыз. Әлегә шунысы кызык, бик зур аншлаг белән бара хәзер ул спектакль. Баштан курыктык без, әлбәттә, Шекспир авыр әсәр инде, трагедия. Халык җирмәячәк дип андый бар хәзер, ләкин икенче ай бара ул. Менә кичә генә чираттагы спектакль уйнадык һәм халык бик күп иде һәм гомумән фикерләр төрле, ләкин уңай фикерләр күбрәк.
Орхан Памукка кире кайтсак, каршылыклы шәхес, аны кайдадыр яраталар, Төркия аны күрергә теләми, һәм бу әсәрендә дә эшләр Госманлы чорында бик борынгы чорда бара. Ни өчен аны кую менә хәзер кирәк дип таптыгыз? Беренчедән, каршылыклы фикер ул күбрәк аның теге сәяси карашларга кагыла торган нәрсә. Без театр буларак, коллектив буларак без политикадан, сәясәттән читтәрәк булырга тырышабыз. Ул теге төрки-әрмән сорау мәсьәләсе буенча инде интервью биргән Швейцариядә һәм аңа каршы бик күп ниләр тавышлар күтәрелде Төркиядә. Ләкин без шуңа кагылмыйбыз. Анда шушы низак, шушы конфликт турында бер нинди сүз юк. Ләкин нәрсәсе бар аны, нәрсәсе кызык. Көнчыгыш, көнбатыш белән арасында диалог турында, культура диалогы турында һәм ул безгә бик якын тема. Әлбәттә, чөнки менә мәсәлән, ничек менә шул Госманлык чорында сәнгать, соңгы сәнгать ничек нинди үсеш алды, ничек анда нинди хәлләр булды һәм ул төп тема инде аның Орхан Памукның темасы инде шул, менә Восток-Запад дигән мәсьәләсе инде. Һәм минемчә без татарлар, без Европа халкы бер яктан, икенче бер яктан без Төп рольне Азияга якын, Азия халыкларга якын менталитет буенча, дине буенча инде. Шуңа күрә безнең өчен ул әлбәттә кызыклы булырга тиеш. Тамашачыны әйтәм. Төп рольне танылган сәхнә остасы Радик Бариев башкара. Кара ролен. Мәхәббәт, эзләнү, романтика, җинаятьчене эзләү. Мин аның белән сөйләштем шушы көннәрдә генә. Ул аңа бик тырышып һәм бик теләп әзерләнә, рольгә кергән, минемчә аңа бик ошый. Һәм аннан тамашачы нинди хәзер Камал театрының менә шушы минем исемем Кызыл әсәренә кемнәрне көтәсез дип сорадым. Һәм миңа хәзер студия ярдәме кирәк. Аны тыңлыйк әле аның кыска гына бер фикерен. Тамашачыда бит инде төрле була. Кемгәдер шул бер тинлек комедия кирәк, кемгәдер драма кирәк, җырларлык. Миңа калса бу инде барыбер. Орхан Памукның тамашачыга да интеллектуаль яктан инде әзерлә булырга кирәк. Инде бу романны белеп килсә инде халык, ул миңа калса бөтенләй бик әйбәт булыр. Ул бөтенесен дә аңлап, бөтенесен дә күреп, бөтенесен дә тоеп утырыр халык дип уйлыйм. Менә Радик Бариев романны укып килергә киңәш итә. Нияз, сезнең киңәш нинди? Мин гомумән укырга киңәш итәм. Романны, шушы романны гына түгел, гомумән әдәбиятны белергә кирәк. Тамашачы килерме, юкмы килер, әлбәттә, хәзер безнең тамашачының составы дип әйтим бик үзгәрде соңгы елларда. Һәм авыр, интеллектуаль һәм авыр жанрларда куелган спектакльләрне бик җылы кабул итә үзебезнең халык. Белмим, проблема булмаска тиеш. Әлбәттә, менә күптән түгел мин мәкалә яздым нигә сәхнә журналына. Ул хәзер өч телдә чыга башлады. Урысча була ул тамашачы турында һәм авыр һәм җиңел жанрлар турында һәм тәрҗемә әсәрләр турында. Ничек халык кабул итә аны тарихта һәм хәзер. Җәйнең бер көнендә безнең бик аншлаг белән бара, мәсәлән, ул иң авыр әсәрләрдән берсе инде. Чөнки ул теге постмодернизм стилистикында, постдраматизм стилистикында язылган әсәр Ян Фоссның бара. Турандот бара безнең яхшы, ничек тулы аншлаг белән әйтмә, тулы аншлаг булмаса да, ләкин зур уңыш белән бара. Безнең өчен без бунда бит күрсәткечләр төрле булырга мөмкин. Шушы ук заполняемость дигән безнең барбер күрсәткеч. Ләкин безнең 900 санлык зал. Аны тутырырга атнага 5-6 тапкыр бик авыр, әлбәттә. Чөнки безнең конкуренция да бар, 7 театр шәһәрдә. Монда бер нинди проблема булмаска тиеш минемчә. Һәм кемне көтәбез дип, кем килә Орхан Памукка? Белмим. Үзебезгә дә кызык. Ләкин Орхан Памук үзе дә имеш кызыксыну белдергән, кайчан да булса килеп шушы әсәрне карарга. Сезнең матбугат хезмәте шулай дип әйтте миңа, бәлки килер шуннан да. Без аны апрель айында, яз көннәрендә көтәбез премьерага килергә тиеш, үзенең хатыны белән, хинди язучысы белән
килергә тиеш. Аңа бик кызык, чөнки ул дөньяда беренче куелышы аның әсәре буенча. Бернинди сәхнә, ягъни экран ни булмады. Без беренче дөньяда беренче куябыз аны. Аңа бик кызык үзеңә, чөнки ул аның өчен бу роман аеруча якын, чөнки ул аның өчен Нобель премиясын алды. Бик зур рәхмәт. Азатлыкта, кунакта бүген Нияз Иглам булды. Камал театрының әдәби бүлек башлыгы, әдәби тәнкыйтьче. Рәхмәт, Нияз.